Йырдарда йырланган, риваяттәрдә данланган o башкорт яны өлгеһе әлеге көнгә тиклем бөтенләй һакланмаган. Ирекмәндәр уның турында мәгълүматты ла сит ил архивларыннан тапкан. Ян янып, олы тарихка зур ихтирам күрһәтеп яшәүсе, замандашларыбыз әйтүенсә, o башкорт халкының угаты осталыгы тотыш дөньяга билдәле һәм уны республика брендына әйләндерергә лә мөмкин. Бүген борынгы коралдың өлгеһе Казакстан музейында һакланып калган. Чөнки үзләрендә агас булмаган кадактар башкорт коралы менән һавышкан. Хызмалар Оксфорд университеты китапханаһында ла бар. Ул атта сабып барган килеш аты өчен эшләнгән. Әле башкорты ук янын тергеҙеү менән республикала 2 кеше шөгыльләнә. Уларның береһе Рафаил Амантаев. Ул да Кытайда фестивальдә катнашкан. Рафаил Амантаев коралды үҙе эшләй. Янды йыла, саган, акация агастарынан бөгә.